Харам айлары нәрсә ул һәм исламда нинди урын ала? Аллаһу субханаһу ва тааля айларны юктан бар кылды һәм һәрберсен үзенә хас булган гыйбадәтләр, дәрәҗәле үзенчәлекләр, амәлләр белән билгеләде. 4 айны дәрәҗәләре зур булу сәбәпле аерып алды. Алар Раҗаб, Зилкаъда, Зилхиҗҗә, Мөхәррәм айлары. Ибн Аббас радиллаһу анһу әйткән: гөнаһлар бу айларда олырак, хәерле гамәлләр, әҗр-саваплар күбрәк санала. Шуның өчен Раҗаб аенда мөселман кешегә гөнаһлар эшләүдән сак булырга кирәк һәм хәерле гамәлләрне күбрәк эшләргә тырышырга кирәк. Бу айда күп кеше хаталана торган хаталардан рагаиб намазы дигән намаз уку. Имам ан-Навави рахимаһуллаһу тааля аның турында әйткән: ул килешсез, нык итеп тыелган бидгать. Раҗаб айының кайбер көннәрен, мисал өчен 27нче көнен ураза тоту көннәре итеп билгеләү, 27нче төнен Исра ва Миъраҗ төне дип бәйрәм итү. Ибн Хаҗар рахимаһуллаһу тааля әйтте: бу айга гына хас булган ураза, намаз билгели торган бер дөрес хәдис, дәлил юк диде. Шуңа күрә мөселман өчен мөһим булып тора үз Раббысына шәригатьтә генә билгеләнгән гыйбадәтләр белән гамәл кылу, тыелган бидгать гамәлләрдән ерак булу. Аллаһу субханаһу ва тааля әйтә: дөреслектә бу минем туры юлым, аңа иярегез, башка юлларга иярә күрмәгез. Иярә кылсагыз, аерылырсыз, адашырсыз. Шуны сезгә Раббыгыз васыять итә, бәлки сез тәкъвалыкка ирешерсез.